Şonаны жейден әзірләді халық. Келесі язғы шешуге де техниканы бүгіннен хәзерли башларға керек. Республикада фермер хужалыклары һәм агрофирмалар вакилләре өчен 4 зона семинары узды. Очрашуларда дилер һәм сервис компаниялары вакилләре чыгыш ясады. Олар язга запас частьлар, механизмнарсыз калмас өчен нинди мөмкинлекләр булуы белән таныштырды. Бигрәк тә санкциялар сәбәпле шетел техникасын сатып алу проблемасы тора. Өстәвенә алар кыйммәт. Узган елда республика хуҗалыклары 6 миллиард 700 миллион сумлык тракторлар, комбайннар, шәчү комплекслары һәм запас частьлар сатып алган. Белгечләр исәпләвенчә, быел бу максатка якынча 5 миллиард сум кирәк. Семинарларның төп максаты авыл халкын кирәкле агрегатлар белән тәэмин итү. Профильле министрлыкта бу эшне октябрь ахырына кадәр тәмамлау бурычы куелган. Аграр күллият территорияларында үтә бу безнең мероприятиеларыбыз. Biz инде монда сельхоз товары производительләргә дә, үзебезнең дилерларга да күрсәтәбез, нинди шартларда безнең балалар укырга өйрәнәләр. Дилерлар менә бүген дә монда күрәбез, Кукмарада, Ростельмаш заводында, китайский тракторлар, зумлионнар да үзләренең техникларын на ответ хранения алып килеп куеп, балалар уже күрәләр. Күпмәгә безнең комфортабельный сельхоз машиналар дип әйтим инде. Күп кенә игенчеләр Татарстанга бәхет елмайды диләр. Санкциялар шартларында күпчелек шетел комбайннарын һәм запас частьләрне сатып алу мөмкинлеге булмаганда, Месим районында 15 ел инде дискаторлар, шәчү комплекслары һәм тракторлар җыштыру заводы уңышлы эшли. Месим предприятиесенә авыл хуҗалыгы җыштыручылардан заказлар бермә-бер арткан. Алар авыл хезмәтчәннәренә нинди продукция барлыгын аңлатты, җыштыруны арттыру өчен нәрсәләргә игътибар итәргә кирәклеген ачыклады. Заводның куәтләре җитәрлек. Алар техниканы яңартырга кирәклеген бик яхшы аңлый. Хәзер моның белән авыл хуҗалыгы җыштыручылары шөгыльләнә. Без бу турыда сөйлибез, күрсәтәбез. Агросәнәгатьтә эш күрсәткечләренең яхшыруы квалификацияле кадрларга бәйле. Аларны Кукмара аграр күллиятендә уңышлы әзерлиләр. Биредә 500 студент белем ала. Төп белгечлек авыл хуҗалыгын механикалаштыру. Күллиятның эшчәнлеген район авыл хуҗалыгы идарәләре башлыклары, агрофирмаларның баш инженерлары, агрономнар, шулай ук авыл хуҗалыгы машиналары белән тәэмин итүчеләр бәяләде. Студентлар үзләре дә семинарның барышын кызыксынып күзәтте. Күрәсез, хуҗалыкларына төрле техникалар кайта. Аларны бүгенге көндә запас частьләр белән обеспечить итү бик актуальна. Күп төрле шетел производительләре чыгарган техникалар. Менә бүгенге көндә дилерлар килеп, үзләренең нинди запас частьләре бар, алар нинди услугалар күрсәтә алалар. Бөтен күрше район тирәсендә аларның специалистларына үзләренең мөмкинлекләрен сөйләделәр. Шулай ук безнең укучылар да, нәмәне карап, укучылар да бүгенге көндә безнең республикабызда ничек итеп бу сеть оештырылган, ничек итеп эш оештырылган һәм аларның бу киләчәк эшләрендә бу ничек чагылашлаган карап киттеләр. Кукмарадан тыш, шундый зона семинар киңәшмәләре Балык Бистәсе, Сарман һәм Татыш районнарында да узды. Татарстан авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры урынбасары Рафаэль Фәттахов һәр очрашуда техниканы ремонтлауга намуссыз мөнәсәбәт үзәкләргә һәм туктауларга китерә. Бу нәтиҗәлекне киметә дип искәртте. Шуңа күрә ремонт чорына бурычлар җитәрлек. Киләсе яз көттерми. Фарис Мөхәммәтов, Дмитрий Евторов, Эдуард Мөхәммәтҗанов, Илдар Сафиуллин, Татарстан яңалыклары, Кукмара һәм Тәтеш районнары.